Әмінә туғания конкурсында жеңушілеріні бүләклейм. Газетаның ВКонтакте һәм Instagram социаль шилтерләрендә «Сихри кыш» дигән фотобәйге игълан ителгән иде. Онда 20-дән артык кеше катнаша. Шулар арасында хәбәрчебез Раушания Сибатова кызы белән көчен сынап карарга була. Җиңүчеләр инде ачыкланды. Кемнәр әлеге конкурста катнашырга өлгермәгән, редакция хәбәрчеләре яңа кызыклы бәйгеләр вәгъдә итә. Йомшак мамык юрган астында тирән йокыга талган табигать, кышкы урман. Әлеге фотосурәтләрне Тугания газетасы укучылары төшергән. Сихри кыш иҗади бәйгесенә 20-дән артык фотография килеп ирешә. Үз көчен яңалыклар тапшыру хәбәрчесе Раушания Сибатова да сынап карарга була. Тугания газетасын мин журналист буларак та, Гади Түбәнкамова буларак та бик яратып укыйм. Һәм менә Сихри кыш бәйгесе турында ишеткәч, аны күргәч инде мин кызым Алсуның фотосурәтен да җибәрергә булдым. Чөнки без кыш көне фотографияларга төшәргә яратабыз, табигатьтә бик күп йөрибез. Һәм миңа бик тә кызык булды. Көн саен лайкларның үсүен карау, кешеләр тавыш бирделәр, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бәйге газетаның ВКонтакте һәм Instagram социаль шилтерләрендә оештырыла. Җиңүчеләр тавыш бирү юлы белән сайлана. Беренче урынга Марат Кучкаев ия була. Киләчәктә дә Тугания белән хезмәт итешәсе дип уйлыйбыз инде. Киләчәктә дә сезгә иҗади уңышлар телибез. Редакция хәбәрчеләре булмас димә дөнья бу дигән конкурска да йомгак ясыйлар. Ул узган ел көзендә башлана. Анда шәһәрдәшләр үзләре белән булган кызыклы вакыйгалар, кеше ышанмастай хәлләр белән уртаклашалар. Барлыгы 15 хикәя килеп ирешә. Кызыклы язма авторлары инде билгеле. Әгәр дә сез бу конкурсларда катнашырга өлгермәсәгез, борчылмагыз, редакция хәбәрчеләре яңа кызыклы бәйгеләр әзерли. Шуларның берсе «Яратам сине, Тугания». Ул газетаның 30 еллык юбилее уңайнан үткәрелә. Тугания газетасына багышланган 4 еллык шигырьләрне редакциягә алып килергә яисә электрон почта аша юлларга була. Шулай ук видеога төшереп тә җибәрә аласыз. Җиңүчеләр 26 апрельдә билгеле булачак. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, НТР яңалыклары.